Хайырлы көн укучылар. Вакыйгаларның тапкыр чыгышы һәм өлеше темасының практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирим. Тапкырлауны башкарыгыз. Демәк, кагыйдәләрне кулланып, тапкырлауны башкарыйк. 14 м-ның 9-нчы дәрәҗәсен n-ның 2-нчы дәрәҗәсенә тапкырлыйбыз. Һәм 14 белән 7 кыскара. Икесе дә 7-гә бүленә. Санаучыда 2, ваклаучыда 1 кала. m-ның 9-нчы дәрәҗәсе белән m-ның 3-нчы дәрәҗәсе бетерешә. m-ның 6-нчы дәрәҗәсе кала. Һәм нәтиҗәдә, димәк, 2m 6-нчы дәрәҗәдә n квадрат кала. Шулай ук, икенче биремдә санаучыны санаучыга тапкырлыйбыз. Һәм ваклаучыны ваклаучыга тапкырлыйбыз. Кыскартырга була. 21 белән 28 икесе дә 7-гә бүленә. Ваклаучыда 4, санаучыда 3 кала. 39 белән 13-не кыскартырга була. Икесе дә 13-кә бүленә. Ваклаучыда 1, санаучыда 3 кала. c куб белән c квадрат бетерешә. Кыскаралар. p квадрат һәм p кыскаралар. Санаучыда, димәк, 3 тапкырланган c, тапкырланган 3 кала. Ваклаучыда p тапкырланган 4 кала. Яки 9c бүленгән 4p. Өченче биремдә шулай ук санаучыны санаучыга тапкырлыйбыз. Ваклаучыны ваклаучыга. m квадрат минус 49-ны кыскача тапкырлау формуласын кулланып, m минус 7 тапкыр m плюс 7 дип яза алабыз. Һәм уртак тапкырлаучыларны кыскартабыз. Санаучыда 1 кала, ваклаучыда m минус 7. Дүртенче биремдә дә a плюс 4-не a-га тапкырлыйбыз. Ә ваклаучыны тапкырлаучыларга таркатырга була. 2-не җәя тышына чыгарабыз. Җәя эчендә a плюс 4 кала. Димәк, a плюс 4 белән a плюс 4 кыскара. Санаучыда a, ваклаучыда 2 кала. Икенче бирим. Бүлүне башкарыгыз. Димәк, вакланмаларның бүлү кагыйдасын кулланып бүләбез. Беренче вакланманы икенче вакланманың киресенә тапкырлыйбыз. Бының киресе 1 бүленгән b. Булар бетерешә 3 бүленгән 8 кала. Икенче биремне карыйбыз. Шулай 16 x куб y-ның 8-нче дәрәҗәсе бүленгән 33 z-ның 5-нче дәрәҗәсен әлеге вакланманың киресенә тапкырлыйбыз. Минус 55 z-ның 6-нчы дәрәҗәсе бүленгән 12 x-ның квадраты. Уңай санына тискәре санга тапкырлагач, тискәре сан килеп чыга. Утыз белән 55 кыскара, икесе дә 11-гә бүленә. Ваклаучыда 3, санаучыда 5 кала. Z-ның 5-нче дәрәҗәсе белән Z-ның 6-нчы дәрәҗәсе бетерешә. Димәк, санаучыда 4 тапкырланган x тапкырланган y-ның 8-нче дәрәҗәсе
тапкыр 5 тапкыр z калды. Ваклаучыда 3 тапкыр 3. Санаучы һәм ваклаучыларны гадиләштерәбез. 20x y-ның 8 дәрәҗәсе тапкыр z бүленгән 9. Димәк, беренче вакланмада p квадрат минус 16k квадратны кыскача тапкырлау формуласын кулланып, p минус 4k тапкырланган p плюс 4k дип язырга мөмкин. Бүленгән 1. Тапкырлыйбыз әлеге вакланманың киресенә. p бүленгән p плюс 4k. p плюс 4k кыскаралар һәм җавапта p-ның 3-нче дәрәҗәсе тапкырланылган p минус 4k кала. Әлеге җәяне ачсак, p-ның 4-нче дәрәҗәсе минус 4 p-ның кубы тапкыр k кала. 4-нче биремне чишәбез. y минус 9 бүленгән y минус 8. Тапкырлыйбыз әлеге вакланманың киресенә. Санаучыда кыскача тапкырлау формуласын кулланып язабыз. Әлеге вакланмаларда кыскартып булмый. Димәк, санаучыны санаучыга тапкырлыйбыз. Һәм ваклаучыны ваклаучыга тапкырлап, ваклаучыга язабыз җавапны. Өченче бирем. Дәрәҗәгә күтәрүне башкарыгыз. Вакланманы димәк дәрәҗәгә күтәрер өчен санаучысын да әлеге дәрәҗәгә күтәрәбез һәм ваклаучыны да дәрәҗәгә күтәрәбез. Димәк, c-ның 5-нче дәрәҗәсе бүленгән 2-ның 5-нче дәрәҗәсе 32 һәм d-ның 5-нче дәрәҗәсе. Икенче биремдә тискәре саннарның 3-нче дәрәҗәсе тискәре санны бирә. 3m-ның 4-нче дәрәҗәсен кубка күтәрәбез һәм 2n кубны кубка күтәрәбез. Минус 3-ның 3-нче дәрәҗәсе 27. m-ның 4-нче дәрәҗәсен кубка күтәргәч, m-ның 12-нче дәрәҗәсе килеп чыга. 2-ның кубы 8, n-ның 3-нче дәрәҗәсенең кубы, m-ның 9-нче дәрәҗәсе. Өченче биремдә тискәре санның квадраты уңай санны бирә. Санаучысын да квадратка күтәрәбез һәм ваклаучысын да квадратка күтәрәбез. 6-ның квадраты 36, аның 6-нчы дәрәҗәсенең квадраты аның 12-нче дәрәҗәсен бирә. B-ның 7-нче дәрәҗәсенең квадраты B-ның 14-нче дәрәҗәсен бирә. Әлеге вакланмаларны дәрәҗәгә күтәрдек. Дүртенче бирем. Әлеге бирем Решу ОГ сайтынан алынды.
Димәк, әлеге аңлатманың кыйммәтен А 1,15-ка тигез булганда исәпләргә кирәк. Моның өчен башта әлеге аңлатманы гадиләштерик. Димәк, беренче вакыйганы икенчесенең киресенә тапкырлыйбыз. Икенче вакыйгадагы сынаучыда аны җыя тышына чыгарырга мөмкин. А плюс 3 кала. Бүленгән А квадрат тапкырланган А минус 2. А минус 2ләр кыскара, А һәм аның квадраты кыскара. Нәтиҗәдә А плюс 3 бүленгән А кала. Гадиләштергәч, хәзер А урынына аның кыйммәтен 1,15-не куябыз. Дүрт бөтен 15-не 1,15-ка бүлгәч, 3 килеп чыга. Әлеге аңлатманың А 1,15-ка тигез булгандагы кыйммәтен таптык. Димәк, бүген вакыйгаларның тапкыр чыгышы һәм өлеше темасы белән таныштык. Шуның белән дәресебез тәмам. Киләсе онлайн дәресләрдә көтеп калам.